Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Зида Шамсуллина бүгенге программада. Бирелгән буйрыкны ничек үтәргә һәм курку хисен ничек җиңәргә, бу хакта Россия герое һәм легендар Алёша танкының механик йөртүчесе Рәсим Баксиков физкультура колледжы студентларына сөйләде. Әлмәт сусаклагычындагы пляжны төзекләндерүгә 95 миллион сум бүлеп бирелгән. Кыска вакыт эчендә нинди эшләр башкарылган? Лениногорск районында яшәүче хатын-кызлар хәрбиләр өчен шифалы майзлар әзерлиләр. 6 сәгать эчендә якынча 200 банка ясыйлар. Бирелгән буйрыкны ничек үтәргә һәм курку хисен ничек җиңәргә, бу хакта Россия герое һәм легендар Алёша танкының механик йөртүчесе Рәсим Баксиков физкультура колледжы студентларына сөйләде. Количество адреналина в крови пиковое. Однако, первое, о чем ты думаешь, у тебя есть приказ. Рәсим Баксиков механик йөртүче булган Алёша танкы экипажы буйрыгын үтәгәндә батырлык кылган. Минус два танка у них. Безнең экипаж узган елның 6 июнендә дошман бронетехникасы колоннасы белән тигезсез сугыш кабул итте һәм аннан җиңүче булып чыкты. Алар дошманның 2 танкын, 6 бронетранспортерын һәм 100дән артык шәхси составын юк итә. Осознание того, что от твоих действий зависит жизнь людей, очень, ребят, помогает справиться. Кешеләрнең тормышы синең гамәлләреңә бәйле икәнен аңлау куркуны җиңәргә ярдәм итә. Бу миңа гына кагылмый, бу барлык геройларга да кагыла. Рәсим Баксиков үзенең биографиясе белән дә уртаклашты. 20 ел элек профессиональ хәрби булырга карар кылуы һәм танк училищесына керүе турында сөйләде. В танковое училище вооруженные силы я пошел. Мин күңел кушуы буенча ватанны сакларга дип танк училищесына киттем. Хезмәт биткәнче миндә батырлык ордены булса да булыр дип уйлаган идем. Чөнки сугышчан офицер, аның киләчәк буыны өчен горурлык. Рәсим Баксиков белән сөйләшү якыннары фронтта булган егетләргә күңел тынычлыгы бирде. Ул һәркем өчен безнең җиңүгә ышанычны ныгыту өчен кирәкле сүзләр тапты. Данил Раяновның әтисе хәзер яраланганнан соң өйдә тернәкләнә. Егеткә 18 яшь, әмма ул соңгы 2 елда бик нык үскәнен таный. Я, грубо говоря, заменил роль. Мин сеңлемә өйдә әтине алыштырдым, әтиемнән үрнәк алдым. Үз гаиләм өчен терәк булырга тырышып карадым һәм булдым да. Очрашуны оештырырга колледжны тәмамлаган студент ярдәм итте. Ул батырлык һәм ватанга мәхәббәт тарихлары патриотик тәрбиядә иң яхшы ысул дип ышана. В колледже вносится огромный вклад в военно-патриотическое развитие. Колледжда патриотик тәрбиягә зур өлеш кертелә. Мин үзем бу чорны кичердем һәм үзем яшьләр белән патриотизм турында сөйләшүче команданың бер өлеше булдым. Әлмәт сусаклагычындагы пляжны төзекләндерүгә 95 миллион сум бүлеп бирелгән. Эшләр республика бюджетыннан финансланды. Кыска вакыт эчендә павильон төзеделәр, коткаручылар вышкасы урнаштырдылар, шишенү бүлмәләре, эчәргә яраклы су белән фонтаннар җиһазландырдылар, яктырткычлар белән тәэмин иттеләр һәм ком алып кайттылар. Сусаклагычның 2 ягын тоташтыручы күперне реконструкцияләү эшләре төгәлләнә. Шулай ук анда киртәләрне алыштырганнар дип хәбәр итә Әлмәт муниципаль районы башлыгы матбугат хезмәте. Объектны төзекләндерү уңайлы шәһәр мөхите булдыру федераль проекты составындагы торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында гамәлгә ашырыла. 1 ел эчендә канализация трубалары тыгылуның 1500 очрагы теркәлгән. Бу Әлмәттә квартал эчендәге канализация шелтәрләренең иң проблемалы 23 участогы гына. Ремонт бригадасы Дивонская урамындагы трубаларны алыштырырга кереште. Бөтен шәһәр буйлап 1 километрдан артык тузган трубаларны алыштырачаклар. Киров урамындагы 38-нче йорт үзенчәлекле рекордсмен. Бу йорт янындагы канализация участогы 130 тапкыр тыгылган. 75 метрлык турбаны алыштыруга 1,5 миллион артык акча бүлеп бирелә. Шәһәрдә барлыгы шундый 23 объект билгеләнгән. Белгечләр сүзләренчә, аларда инженерлык шелтәләренең тузганлыгы 100% тәшкил итә. Квартал эчендәге канализация шелтәрләрен алыштыру октябрьдә ук башланды. Хәзер трубаларның 4-нче участогы яңартыла. Ремонт бригадалары барлыгы 1228 метр инженерлык шелтәрен алыштырачак. Иске металл трубаларны полиэтилен трубаларга алыштырачаклар. Җирле бюджеттан бу эшкә 17 миллион сум акча бүлеп бирелгән.
Әлмәт Алексеевск автомобиль юлы рәсми рәвештә ябык. Анда ремонт эшләре бара. Урыны белән яктырткычлар тоташтырылмаган, юл билгеләре юк. Бу юл буенча йөрү тормыш өчен куркыныч. Автоинспекторлар әлеге участокны махсус контрольгә алдылар. Хәзер бу юлда бары тик махсус техникага гына йөрергә рөхсәт ителә. Әмма автомобильчылар юлны кыскарту максаты белән Әлмәт Алексеевск трассасына керәләр. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлны контрольдә тота һәм чираттагы рейд үткәрделәр. Автодорога еще только строится, а невнимательные водители регулярно. Юл әле төзелә генә, машина йөртүчеләр аңа керү юлындагы билгеләрне игътибарсыз калдыра, үзләрен һәм хәрәкәтнең башка катнашучыларын куркыныч астына куя. Бу юлы автоинспекторлар тыю билгеләренә игътибар итмәгән 3 машина йөртүчегә штраф салдылар. Тагын икесе куркынычсызлык кайышын электрергә оныткан, икесе тонировка өчен штраф алды. Шулай ук хукук бузучылар белән профилактик әңгәмә үткәрделәр. Махсус хәрби операция зонасына Әлмәттән яңа гуманитар конвой килде. Бу елы 18 тонна авырлыктагы йөк әзерләнде. Ул 3 бүлекчәгә 430-нчы һәм 1233-нче полклар, шулай ук 29-нчы армия өчен билгеләнде. Җибәрелгән йөк составына транспорт чаралары, пилотсыз очкычлар һәм чылбырлы шассидагы роботлар, мишләр, запас частьләр, элемтә чаралары, шулай ук безнең волонтерлар җыйган гуманитар ярдәм дә кергән. Моннан тыш хәрбиләргә мәктәп укучылары тарафыннан язылган һәм һәр сугышчыга исемләнгән хатлар да җибәргәннәр. Лениногорск районында яшәүче хатын-кызлар хәрбиләр өчен шифалы майзлар әзерлиләр. Алар барысы да фронтка ярдәм итүче иреклеләр берлегенә карыйлар. Хәзер 80-гә якын кеше хезмәт куя торган берләшмә мәхәббәт һәм дугалар белән дип атала. Аны Эльмира Уламасова булдырган. Халык чарасы рецепты белән Ознакай волонтерлары уртаклашкан, хатын-кыз составын яхшырта һәм узган ел дуслары белән бергә мазь әзерли башлый. Ул гади ингредиентлардан тора. Бу көнбагыш мае, балавыз, пешкән йомырка сарысы, прополис. Әзерләү өчен эмаль савыт сабагына кулланыла. Хатын-кыз составын социаль челтәрдәге белгечләр белән киңәшеп яхшырткан. Эльмира Уламасова катнашмага алоэ төнәтмәсе, дәфнә яфрагы, кәнәфер һәм сарымсак өсти. Эльмирага мәктәп дуслары Гүзәл, Галина һәм Оксана булыша. Алар бөтен буш вакытларын хәрбиләргә ярдәмгә сарыф итә. 6 сәгать эчендә хатын-кызлар якынча 200 банка ясый. Белгород госпиталенә генә дә 400 дәнәдән артык озатылган, алгы сызыкка җибәрелгәне исәпләнми. Мазь хәрбиләргә бик кирәк, бигрәк тә елның салкын вакытында. Аны иреннәрне, кулларны һәм тәннең башка урыннарын төзәтү өчен кулланырга мөмкин. Тартмаларга тутырганчы һәр банканы пленкага төрәләр. Бу материал волонтерларга бик кирәк, шулай ук балавыз, прополис һәм капкачлы кечкенә банкаларда. Моннан тыш йон юрганнар, җылы свитерлар, триколар, эчке киемнәр кирәк. Иң мөһиме яхшы һәм чиста хәлдә булсыннар. Волонтерлар халыктан ярдәм сорый. Ознакайның 8-нче гнездышкы балалар бакчасында семинар үтте. Биредә сабыйларда кечкенәдән үк төрле программалар һәм проектлар нигезендә иҗади уеннар аша физик һәм аңлау үсеше тәрбияләнә. Тулырак безнең хәбәрчебез сюжетында. Ознакайның 8-нче гнездышкы балалар бакчасына килеп керүгә үк, биредә тәрбияләнүчеләрне заманча 3D комплекслары, Бабашка проекты конструкторлары каршы ала. Булар барысы да Татнефть компаниясе ярдәме белән булдырылган. Балалар бакчасында даими рәвештә төрле семинарлар, мастер-класслар да оештырыла. Бу юлы да үткәрелгән чарада катнашучылар кызыклы уеннарда, ачык дәресләрдә булып, бакча эшчәнлегенә югары бәя бирделәр. Балалар бик тә кызыксынып, мавыгып, конструкторлар белән эш итә, фантазияләрен үстерәләр. Биредәге сабыйларда кечкенәдән үк төрле программалар һәм проектлар нигезендә иҗади уеннар аша физик һәм аңлау үсеше тәрбияләнә. Бу учиратында яңа буында кыюлык, креатив фикерләүне үстерә. Мондый заманча программалар һәм проектлар аша балаларны тәрбияләү үзенең уңай нәтиҗәләрен алга таба да күрсәтер. Без моңа ышанабыз, диделәр семинарда катнашучылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.